Hayırlı kün muhterem izleyiciler kardeşler. Adnan'ın en matur, en mukaddes gününde sizin bilen ifirdamin min Nazım Səfərov bulurman. Kışı kite, jırı kala deyler bizim halkta. Tataristan'ın at kazangan sanat rejissör, aktör hem kalem iyesi Aktam Abay Zaripov'un da özünden son sıklanıp kalıtılan televizyon spektakelleri, filmleri, ihlas isterlikleri kaldı. Biz anın öz etip redaksiya kelip, sileşip oturuların, telefondan hal bilişip, kengeş tabış etip turularımızını bir güzel hatırdayan artırımız әлі. Bugün ise halkım, milletim, sanatımız deyip can atıp yaşayan Aktam abinin Мәңгіл иртқа көшкен күнінде sizge redaksiya fonunдағы bir әңгіме қораға тақдим етеміз. Aktam abi, міне siz 9-ші дисте инде яшисіз. Зор ғымыр уздырғансыз. Матур тұрмыш. Көп ижади жемішлеріңіз бар. Әміне ғади генә сұрауға тұрмыш ол нәрсе? Дегенге неше жауап бердіңіз? Тұрмыш ол гіл жүгіруден тұра. Жүгіруден тұра, шул жүгіруден тұрғанға көре тез өте. Міне 88-де болсам да тез өткеннігін сезем. Әлі башланмаған ішлер көп мі, язмалар көп мі. Шуңа көре ғұмыр ол тез өте тұрған бір әйбір. Ең ғажапландырғаны міне сіздің нәрсе болды ол? Ең ғажапландырғаны шол болды. Нендегіне ішке тұтынсаң да, шол іш кереклі ме, жоқ ма, кісілерге керегі болар ма деген сұрау туадыр еменде. Міне менің ғажапландырғаны шол болды. Нендегіне ішке тұтынсам да, мен сезедірем, что менің ішім керек. Мен кереклімін деп соннан ойлайдырай бейінде бейін. Міне, өзіңнің кереклі болуыңны білуден де зор бақыт жоқ. Ол 88-де де солық, 90-ында да солық, 90-нан соңғысында да солық тұрдып білем. Өзіңнің керек болуыңны біліп яшау. 29 фильм түсіргенде демек сіз білгенсіз. Бұл фильмлерінің кереклігін, тамашашы яғынан қызықсыны оятқандарын, һәм аларының 26-сы телевидениенің алтын фондына кіргенін біліп тұрғансыз демек? Жоқ, біліп тұрмын, қазір гіне білем мен. Солай екен, мен айтам, тоқталы мен бітанда 29 фильм демен. Соңға меңа жауап етіп әттілер, 26-сы ғына кірданың Золотойға деп. Мен аны бармақның барса да тішлесең ауырта, мен ағалар барса да Золотой. Мәселен, сайлап аласыз бір әсер, име? Ие. Аннары нешік, мене девамы нешік бола? Әсер сайлап алғаш? Әйтік, Ғариф Ахуновның «Идел қызы» деген романы бар. «Идел қызын» оқып шықтым да, Ғариф абай үстімнен тұрайын да, ұшаттың ма, жоқ ма? Ұшаттым мен айтам, «Идел қызы». Онда «Идел қызы» жоқ ме? Онда главный кім әлі? Ғаппас Хазірет главный. Олайса яз Ғаппас Хазірет тұрында фильм үшләхи. Ғаппас Хазірет тұрында фильмді қарғаныңыз бардыр енді Ғаппас Хазірет деген фильм. Ол бек ұлашына болып шықты. Аны Ғариф абай жүрді әлі не айтам деп. Тоқай премиясы береміз деп. Ол СССР Верховный Совет депутаты бердіре оладыр. Мен айтам әлі Идел қызының кірмедік тәбет. Идел қыз бүтіннәй бітірейік ішләп. Онан соң мен айтам көз көрер. Міне шылай тұрып, Асхат Хисматов Ғаппас Хазірет Тоқай премиясы алудан махрум қалды. Мен де енді махрум қалдым. Идел қызын ішлейбіз деп. Но тұтты да Ғариф абай сонан соң вапса Идел қызын жазмады. Романын Ғаппас Хазірет деп шығара башлады. Енді декорациялар нелер дегенде бүтәнше мүмкіндік жоқ. Студияға дағына түсірілі бит. Елік, андай табиғатқа шығу жоқ е. Бірінші мәртебе мен шықтым табиғатқа түсіріге енді, фильм түсіріге. Сонан башланды енді. Сіз бит баштан артист болғансыз. Һәм күпмедер ел сәхнәдә дә хезмәт иткәнсез. 13 ел. Менә бу Казан телевидениесенә килү, режиссер булып китү ничек булды? Ничек сез аңа ризалаштыгыз? Башка гомумән алганда башка борылыш бит инде бу тормышыгызда. Ничек килеп чыкты бу? Бабушка, как зовут? Казамат.
deme. Şimdi azamat değilsin indi. Niye atlı değil? Niye atlı? Özün bilesin indi. Şirketke gülmeni satsa. İremdeki öfletü neydi? Здравствуйте, что бармось, переведи. Кобылка душ, бай. Кобылка душ. Как, то есть кобылка? Вот здесь летом на травах бывает ведь. Ну, что? Тихо. А мужика Афлатун говорит, мужик. Ничего не понимаю, обалдел, что ли? Бабушка в избуши Гамарданова узел бросила? Тиін? Да. Хорошо. Қоян иіне бозға тиінні сен ташладың ма дейіз? Nesene Bozga tiyinini sen taşladın mı değil? ey Allah. Gıdaksınlığına karşı taşlagan idim. Taşlagan idim. Против греха брусал, говорит господин следователь. Брусал. Спросите, кто велел бросать? Кто? Да. Onu taşlarga kim koştu değil, kim kıtırttı değil, ilmini sattay. Kim bulsan iş bulda bir çatı. Kavir imansın. Ey Allah. Говорит, Сабирка, мертвят. Сабирка без имана, говорит, бает. Как то есть муртят, как то есть без имана? Вот сначала Ну, наши-мусульманlar молитваны оқыған. как то есть? А потом грешился Богу. Как? Шуқынған. Ну ладно, понятно. Она хорошо знала, что было в этом узле? Шипкин училищесін бітіріп қайтқаш, 22 кіші қайттық бітенде бет. Ирка Сакаева диктор болып кетті, қиылмады. Валиулина Хақулға кегі шығып, Хақул жағына кетті. Солай тұрып біздің қалғанымыз 21 кіші қайттық. Мен зафлет бөлмәсінде тұрадырым. Неде Ижау шәрінде малай бар, хатын бар. Оларны алып келерге мүмкіндік жоқ. Мен кетәрім дей башладым, кетәрге. Нишләп кетәсің? Біздің комитет председателі Михаил Филиппович Долгов еді, радио-телевидениеда. Вот аңа айтқан, кетәм деп жүре бір малайлары. Мені сондай, мені шақырды Долгов. Неге кетәсің? Мен айтам, 70 сом оклад, квартиры жоқ. Мені сеңа 120 сом оклад. Режиссер болып істейсің. Театрыңны ташлама, ойна, мында буш вақытында кіріп тапсырулар істерсің. Мен солай етіп ішлей башладым. Бір ташландық фатирны берділер. Оның тәрізесі де, стенасы да жоқ. Тәрізесін тақта біле қағып, тұмалап, кіші тұрырлық еттік. Тұрып қонарлық етіп еттігінде, қатынны алып келді менде сол атын малайынан, сол 60-шы елгі болым. Міне солай еттіріп тұрып қалынды енді, әгер де бұны шушы кетем деген сөзіне шығармаған болсам, министр Рахматуллин Михаил Филиппович Долговқа шалтыратмаған болса, мен действительно кеткен боладыр. Ижевскийға, Ижевскийға да уже сөйлесінген еді. Онда да башы режиссер деген должность бар еді. Ижау телевидениесінде. Онда енді жоғары білімні түгел, вапсы білімні кісілер жоқ еді. Соңа көре мен аларға бегей бәткені тамам боладыр. Онда барған болсам. Міне сондан қалынды телевидениеде әшлеу меңа нешік деп айтайым. Шын артист болғанлықтан меңа анда ауыр болмады. Менә кешеләр белән аралашканда үзегез ихтирам итә торган менә нинди айрым сыйфатлар бар? Кешене нәрсә өчен ихтирам итәсез? Кешене нәрсә өчен ихтирам итәм? Үзе булган өчен. Үзе була алса, ясалма кыланмаса, ул уже хөрмәткә лаек дигән сүз. Чөнки ул үзен тоже хөрмәт итүче, үзен үзе дә хөрмәт итә дигән сүз. Үзен үзе хөрмәт иткән кеше шит кешене дә хөрмәт итә ала. Чөнки анда хөрмәт понятиесе табигый. Менә шушы яктан караганда, хөрмәт иткән кешеләрем күп булды телевидениедә һәм хәзер дә бар. Хөрмәт итмәгәннәре дә бар. Эре булып калган кешеләрне, эре булып үзе дә булмаганны күрсәтергә тырыткан кеше минем өчен үзе югалган кеше ул. Менә шуңа күрә теге әллә ни акыллы сүз әйтә алмам.
Үзен үзе хөрмәт иткән кеше башкаларны да хөрмәт итә. Мин шуңа күрә хөрмәт итәм. Үзен үзе белгән һәм белеп хөрмәт иткән кешене. Булай дип әйткән идегез, Әхтәм абый, мәхәббәтне эзләмиләр, мәхәббәт үзе эзләп таба ул дидегез. Һәм минем тормышымда да нәкъ шулай булды дидегез. Тормыш иптәшегез белән ничек танышып киттегез? Случайно. Мин Минзәлә театрында эшләдем бит, онны бетергәннән соң. Мине көмеш медальгә бетергән идем мин онны. Медаль миңа кайтмады. Кайдыр үзләре аны иткәннәр. Шулай итеп мин кирә алмый калдым институтка. Кайда гомер үткәрергә? Минзәлә театрына артист булып бардым. Юк, баяны инде уйнаучы булып килдем. Баянчы янәс. Хәзер үземнән үзем генә көләм инде. Андай баянчылар буарлык кандай. Вот шул театрда жүргәндә Минзәлә театры эшләп Сивил дигән спектакль, Сивил Жаппарлы пьесасы икәнен хәтерлим. Ниндидер бер картыем инде мин анда. Ул шәлем бәйләгән, әнисенең пальтасын кигән, утыра, ул кызы бөтенесе көнбагыш ашый. Яка вакытта ашап утыра. Бу бер нәрсә дә ашамый. Вот шул бер нәрсә дә ашамый спектакльне көтеп утырганга күрә хөрмәт булды микән инде случайно дигәннән башланды бит. Аны мин зав кылып кайттым, аны ул кыз калсын әле соннан дип. Шул кызны алып кергән зав кылып, Ну нәрсә сөйләшәсең инде, анда сөйләшү вакыты юк. Исемен сораганмындыр инде. Исемен әйтте инде ул. Адресын сорадым. Хәзер без шипкинчылар укырга килдек бит Мәскәүгә, так бит. Укырга килдек. Бүтүнесе кызларына хат яза. Менә шушыны кыз дип инде минем кызым дип, маңа хат яздым. Ул җавап бирде. Җавап бирде. Шул хатлары исәм миндә. 280 хат ул язган мине укыган чорда бит инде. Әйтәм бит, дәрәҗә җаулап алына, мәхәббәт үзе таба. Ул мине тапканмы, юкмы, мин әйтә алмыйм бүгенге көнне. Но мин таптым, менә шуннан аерылмадым. Ничә ел булды инде бергә булганыгызга? 64 ел яшибез бергә. 64 ел. Аның 64 елның 4-се әйбәт булса, 60 авырлык белән үткәндер инде аның. 5 бала карап үстерде. 5 бала. Әйбәт. Бала карау үзе бер зур эш. Әхтәм абый, һәрбер кешенең Аллаһ Тәгалә үзенең юлы бар диләр име? Сезнең ничек булды ул? Бармы ул сезнең? Күңелегездә Аллаһны йөртәсезме? Кемнең Аллаһ Тәгалә? Әйе. Мин теге мактаның алмыйм, менә намаз укыйм дип та, ураза тотам дип та. Сез бит хаҗга барып кайттыгыз бит. Хаҗга да барылды, хаҗга булдым. Менә үзегезнең ничек менә дингә мөнәсәбәтегез? Дингә мөнәсәбәтем бик акылдан шашып котырмасалар. Үзләре ышанган икән, шуңа ышанып һәм башканы итәргә тырышып, мораль белән җафаламасалар кешене. Мин аларга мәрхәмәтле һәм рәхмәтле. Бар бит. 3 тиенлек дин тотса, 5 тиенлек кеше яфалый башлый. Минеңне тотмаган бит дие, ашага җавап бит. Менә җавап бирәсегез килмәсә җавап бирмәгез, ярым Әхтәм абый. Менә бу бакыйлыктан куркмыйсызмы? Нәрсәдән? Бакый тормыштан. Мәңгелек тормыштан, теге дөньядан, ничек дип әйтим, үлемнән. Ничек дип әйтсәм, дөреслеккә туры килер икән. Мин шундый карашта үлгәнсең икән, терелү юк. Дин нәрсә дип аңлатса да, ансы бер мәсьәлә әйбит. Ну, үлгән икән, инде терелү өмет итәргә кирәкмәй. Теге дөнья дигән әйбер ул, ана шушы хыял дөньясы инде ул. Әледән әле менә матбугат битләрендә сезнең язмаларыгыз бастырылып чыга. Анда сез менә үтә дә милләт өчен, тел өчен, мәктәпләрнең менә бу укыту системасы турында борчыласыз. Кайчан менә бу турда уйлана башладыгыз, Әхтәм абый? Мин мәктәпләр укытулары турында
артык хыяллана алмыйм, чөнки минем көчемдә түгел. Мин аны үзгәртүгә нәрсә дә булса исти аламмы? Мин шул турыда гына уйлый алам. Аның өчен мин исти алам только үземнең язган әйберләрем белән генә. Менә хәзер бигрәк тә минем кемәле Мирас журналы бөтен нәрсәмне басып килә. Ләбиб Лирон редакторы. Шунда инде мин кулланам. Үземнең менә хәзер миңа заказ булды. Асия Хайруллина дигән укытучы бар иде. Мәрхүмә инде ул менә аның турында заказ булды. Менә кем турында язсаң да ул кешене хөрмәт итәргә кирәк бит. Аның белән булган берәр эпизодны искә алырга. Мин Асия апа белән гел бәхәсләшәдем. Сценический сәхнә теле дигән предмет бар дип нитәдер. Мен әйтәм, сәхнә теле юк. Образ теле бар, образ теле. Образ теле дип әйтсәң, мен әйтәм, дөрес булыр иде. Сәхнә теле бер генә ул, мен әйтәм, бер генә тел. Аны алай дип. Шуны ул менә күтәрә алмыйдыр, бәхәсләшеп китәдер. Кешеләр сезнең турында нинди фикер йөртүләре сезнең өчен мөһим нәрсәме? Минем өчен генә түгел, кешеләрнең үзең турында ни уйлаулары ул һәр кеше өчен дә мөһим. Ул бит синең кирәкле эш белән шөгыльләнәсеңме? Түгелме? Шуны главный шул бит. Главный, әгәр дә минем эшемне көтеп торалар икән, бит. Димәк, мин кирәкле эш эшлим. Димәк, мин хөрмәткә лаеклы, бит. Әгәр дә инде ул бит спектаклен шамаса инде кирәкле шуның кадәр генә шуннан чыга бит инде. Эшеңне ошатканнар икән. Димәк, үзеңне дә ошатканнар дигән сүз шулай булып чыга түгелме? Менә намусны гына алсын. Башировның намус дигән романы буенча төшерелгән. Вот. Анда инде Ул бестселлер булган инде ул вакыттагы. Анда кешеләр бит тизрәк илләренә кайтып, шушы фильмның һәр сериясын калдырмыйча карап барырга тырышканнар. Ул вакыйга булган ул заманында шулай бит. Шул вакытның конфликтларын да күрсәтергә тырышкан хәтерлисездер. Әхтәм абый, менә бүгенге көнегезне ничек уздырасыз? Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Язасыз күп инде, китапларыгыз чыкты, бастырылды. Китапларым күп чыкмады әле, 3-ме, 4-ме. 3 китап чыкты, Это тагын чынлап әйткәндә 10 томлык язган әйберләрем бар. Вот шуларны китап итеп хотя бы 5-сен чыгара алсам, мин нәрсәдер калдырдым дип әйтә алыр идем. Өземнән нәрсәдер кала дип. Моннан 4 еллык төшерелгән әңгәмәбез һәм бүгенге истәлекләребез бакыйлыкка күчкән хезмәттәшебез, танылган режиссер һәм язучы Әхтәм абый Зариповның рухына дуга булып барып ирешсә дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.